Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә рәсми старт бирелде. Казан Кремлендә әлеге вакыйгага әзерлек буенча Республика оештыру комитеты утырышы узды. Юбилей тантаналары Россия күләмендә уздырыла. Масштаблы планнар турында хәбәрчеләребез язмасында. Оештыру комитетының киңәйтелгән утырышын ачып Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия президенты Владимир Путинның ислам дөньясы белән эшкә зур игътибар юнәлтүен билгеләп узды. В соответствии с решением президента страны Владимира Владимировича Путина празднование тысячелетия принятия ислама в Волжской Болгарии проводится на государственном уровне. За это мы особо признательны нашему национальному лидеру. Дәрәҗәле итеп уздырыр өчен корылган планнарда шактый. Татарстанда 30дан артык чара үткәрелүе көтелсә, федераль план тагын да киңрәк. Ул 71 пункттан тора. Без булдыра албаган эш юк дип билгеләп үтте утырышта катнашкан Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев. Без эшләй алмаган эшләр юк, дөресен әйткәндә, ныклап тотынсак. Барыгызга да мин теләр идем, исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз. Мондый чорда да шушындый инде карарлар кабул ителә икән, без көчле халыкбыз. 1100 еллык уңайнан уздырылган чаралар мөселманнарның Россия дәүләтчелеген, мәдәниятен формалаштыруга керткән өлешен ассызыклый. Шулай ук дөнья җәмәгатьчелегенә безнең бай мәдәни һәм тарихи мирасыбызны, традицион рухи кыйммәтләрне үстерүдәге казанышларыбызны һәм Россия мөселман өммәтенең ислам дөньясында аерылгысыз өлеше булуын күрсәтергә, ә иң мөһиме дин тотучыларны берләштерергә ярдәм итә. Ни одна религия не хочет войны, не хочет вражды. Все мы вместе взятые, хоть люди разной веры, разной национальности, с разными языками, мы за нашу страну, за нашу религию. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы логотипы проекты да әзер. Аны Хозур нәшрият йорты директоры Ришат Хәмидуллин тәкъдим итте. Мөршидә Җихан, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.